Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Татарстан Республикасы мусульманнары диния назараты һәм шәхсән үз исемемнән барлык мусульманнарны олы һәм мөбарәк Корбан гаете белән котлыйм. Елга бер мәртәбә була торган бөек бәйрәмебез Корбан гаете барчаларыбызга мөбарәк һәм хәерле булсын. Аллаһу Тәгалә безне игешеге булмаган нигъмәтләр белән уратып алган. Аларның барысы да бездән шөкр итәне сорый. Корбан гыйбадәте исә шөкрнең иң ачык чагылышларының берсе. Корбан шалган кеше гыйбадәт савабы алу өстенә мискин факирләргә дә ярдәмен җиткереп, җәмгыятьнең бердәмлеген куәтләүгә үзенең өлеш кертә. Корбан бәйрәме ул шулай ук изге сәфәр, хаҗ кылу тәмамланган көндә. Безнең ватандашларыбыз да миллионлаган мусульманнар белән бергә Кагъбатуллада очраша. Аллаһу Тәгалә хаҗга барганнарның кылган гыйбадәтләрен, зикр дугаларын кабуллардан итсен һәм туган илебезгә исән-имин әйләнеп кайтырга язсын. Аллаһу Тәгаләнең иксез-чиксез мәрхәмәтенә барчабызга да ирешергә насыйп итсен. Олы гает көнендә бәйрәм намазларын укырга, корбаннар шалырга, күңелләребездәге мәрхәмәт, куаныч, шатлык хисен тирә юндәгеләргә җиткерергә язсын. Гаиләләребезгә ныклык, иләребезгә бәрәкәт бирсен. Ил көннәребездә тынычлык, иминлек булсын.